Тапшыруыбызны бүген ике фәрештәләре, Газиз әтияниләре, Аюповлар гаиләсе Сәид Абдуллахат улы һәм Наилә Нәҗип кызына багышлап, балалары Галия, Илдар, Райля, киленнәре Әлфия, киявләре Али, Ристәм, оныклары Марат, Мәдинә, Наил, Динә һәм Рамилә язган котлау хаты ачып җибәрер. Бүген Аюповлар гаиләсенең бик матур сапфир туйлары. Бергә гомер итүләренә 45 ел тула. Әтиебез тумышы белән зур Чиркли авылыннан, күрше Әхмәтле авылыннан Газиз әнкәебезне очратып, алар гаилә кырып җибәрәләр. Яшь чакта ук әткәй ир кеше эш башкарып мал табарга тиеш, хатын-кыз гаилә учагының җылысын булдырып, ирне эштән каршы алып, балаларны тәрбияләргә тиеш дигән төшенчәне әнигә җиткергән. Ул шулай булып та чыкты. Ирен хөрмәт иткән хатын гомере буе безне үстереп, әтине каршы алып озатып, өйдә пөхтәлек, җылылык булдырып гомер кичерделәр. Әтиебез Николаевка районының Искра колхозында 35 ел шофер булып эшләде. Лаеклы ялга хезмәт ветераны билгесе белән чыкты. Билгеле, авыр эшендә булган чакта йөрәге, күңеле аның балалары өчен тыныч булды. Чөнки ул тулаем әниебезгә ышанып, гаиләсе өчен тырышты. Без гомере буе үзебезне бәхетле хис иттек. Чөнки әти-әниебез янында без ышанычлы кыя артында басып торгандай булдык. Сез безнең сабырлык үрнәкләре. Гомердә дә авырлыклар күрсәгез дә, безгә аны тойдырмадыгыз. Бары тик гырурланып сокланабыз. Сез безгә үрнәк һәр вакытта, терәктә. Юкка гына әйтмиләр ул. Әти-әни булган өйнең нигезе дә нык, табыннары да түгәрәк диеп. Алар бар тормыш киртәләрен җиңеп чыгып, 3 бала үстереп, тормыш юлына бастырдылар. Сезгә мең рәхмәтләребезне белдерәбез. Сезгә олы саулык, бетмәс төкәнмәс куанышлар телибез. Кайгы хәсрәтле көннәр күрмичә, Алла язсын алтын, бриллиант туйларыгызга кадәр тигезлектә яшәргә. Гыйбадәтле, иминле гомер бирсен иде сезгә Ходай. Әни-әти хакы бик олы. Без сезнең каршыгызда бик түбән генә башыбызны иябез һәм олы рәхмәт җиткерәбез. Сез булганда без дә бәхетлебез. Бөтен яме сездә дөньяны. Бәйрәмегез белән котлап сезне бәхет тили балаларыгыз, оныкларыгыз. Мең рәхмәтле без барысы өчен дә. Ярдәмегезне тоябыз хәзер дә. Якты маягыбыз сез юлыбызда. Йылдызлар сез гомер күгендә. Котлы булсын сапфир туйларыгыз. Сезгә сәлам юллый балалар. Тик сокланып, гырурланып кына кала сездән Газиз оныклар. Хөрмәтле Аюповлар гаиләсе, Наилә Нәҗиповна һәм Сәид Абдуллахатович. Сапфир туйларыгыз котлы булсын, бәхетле булып гомер кичерегез. Dünyanın tələlərində əti-əni var şilək. Durmuş alıb barğanlarda, balamı deyib yanğanlarda, ikisi birgə kirək. Müldürəmə şiləkləri, əli var yürəkləri. Əni yanında əti var, əti yanında əni. İgizliklərin şularının, tazalıkların şularının, birsini Xuday jəlləmey. İgizliklərin şularının, tazalıkların şularının, birsini Xuday jəlləmey. Quşlarday sayraşıb üstük ömrü kiyini təgizdə. Şaypalamadı bar şiləklər, bir yoldan bir adımda atlauğa ikigizdə. Müldürəmə şiləkləri, əli var yürəkləri. Əni yanında əti var, əti yanında əni. İgizliklərin şularının, tazalıkların şularının, birsini Xuday jəlləmey. İgizliklərin şularının, tazalıkların şularının, birsini Xuday jəlləmey.
Yaşamadığızda bitsiz 59 düşün. İndi yaşasagız idi uçurgan kuşları kızının toyup yıksı var kışın. Bildiremez şilekler elip var yürekleri. Eni yanında eti var eti yanında ney. Güzelliklerin şularının tazalıkların şularının birisini Xuday jellemey. Güzelliklerin şularının tazalıkların şularının birisini Xuday jellemey. Tügülemesinin parşilekler tügülegen tuğla kılmaz. Kaysı kız bulmaganda da iki göz var şapta kebek değil biz çıgıp bulmaz. Bildiremez şilekler elip var yürekleri. Eni yanında eti var eti yanında ney. Güzelliklerin şularının tazalıkların şularının birisini Xuday jellemey. Güzelliklerin şularının tazalıkların şularının birisini Xuday jellemey. Birisini Xuday jellemey. Birisini Xuday jellemey.